Мансур Әхлединов якташы Габдулла Кариев төсле театр жанлы кеше. Соңгы 3 елда Бикүле халык театры режиссеры вазифасында спектакльләрдә уйный башлаганына оннан да күбрәк. Бу күптән кетип алынган вакыйга безнең өчен. Менә безнең өметебез дә бар. Булай булса, татар театры мәңге киләчәктә дә яшәр дигән өметтә калабыз. Бүген ул шәһәр үзәгендә урнашкан яңа скверда күптәнге хыялына бер адым ясады сыман. Кариев образында чыгышы алкышларга күмелде. Гомерем буе сөярмен. Сине һәм театрны сөярмен. Танылган драматург, артист һәм театр труппасы җитәкчесе Габдулла Кариевның эше бүген республика театрларында дәвам ителә. Шуларның берничәсеннән килгән вәкилләр бүгенге чара кунаклары, максатлары татар театры атасына баш ию. Нурлат халкы, менә бу безнең каһарманыбызга һәйкәл куя икән. Димәк, бу халык, бу әйтик, милләтнең йөзе кашы булган шәхесләр үзләренең каһарманнарын менә шулай итеп хөрмәт итәләр. Бу бик зур вакыйга дип саныйм мин. Мин аның эзен дәвам итеп, тагын бер матур театр тудырдым Түбәнкама шәһәрендә. Бу минем зур бүләгемне аңа бүген менә шын шәшәк итеп салалам. Бу минем горурлыгым да, шул вакытта сөенечем дә. Театр сәнгатенең халык өчен ни дәрәҗәдә кирәк булуын, аеруча татар телен үстерүдә аның ролен Марат Әхмәтов үз чыгышында ассызыклады. Бу тәрбия учагын сүндерергә ярамый диде ул. Бүгенге бу һәйкәл менә аның рухына хәйрдә булып ирешелсен инде. Габдулла Кариев ул чыннан да театр сәнгатендә ул безнең тукайыбыз. Шарада район башлыгы һәйкәл сынчысы Александр Дресвянниковка рәхмәт хаты тапшырды. Алмаз Әхмәтшин Габдулла Кариевка һәйкәл салу инициаторда инде. 136 елдан соң танылган якташыбызны кеше ватанына кайтара алу өчен республика җитәкчелегеннән аңа рәхмәт белдерелде. Габдулла Кариев исемдәге яңа төзелгән сквер нуратларның зур горурлыгы булыр һәм шәһәребезне тагын да бизәр дип өметләнәбез. Нинди матур, дулкынландыргыч мизгелләр, бик озак көттеңез нурлатлар. Республика президенты бүләге кәрҗин тулы кызыл розалар һәйкәл янында урын алды. Истәлекле вакыйга шаһитлары, Дәүләт Советы һәм Дәүләт Думасы депутатлары, республика театрлары, Мәдәният министрлыгы вәкилләре хөрмәт йөзеннән Габдулла Кариев аяк астына чәчәкләр салды. Без шундый театр төзербез, аның исеме алтын хәрефләр белән язылыр дип аталган искә алу кичәсе шәһәр мәдәният сараенда дәвам итте. Габдулла Кариев үзенең туган җиренә бүген һәйкәл булып кайткан. Инде киләчәктә менә андый бийек шәхесләребезне зурлап, улылап, аларның исәннәрен кадерләп, инде бүген дөньяда юкларның инде аларны искә алып матурлап бергә яшәргә кирәк. Зур рәхмәт әйтәс килә безнең республика президентына Рустам Нургалиевич Миңнехановка, безнең һәр юнәлештә булышып тора торган кешебезгә Марат Готочка шундый вакыйга дигән тормышка ашты. Биредә килгән кунаклар әдипне җылы сүзләр белән искә алды. Милләт җанлы үз тармакларында уңышлы эшләүче нурлатлылар бүләкле булды.